Җирлек советлары утырышларының чираттагысы Баграр җирлегендә узды. Аның эшендә район башлыгы Разиф Кәримов катнашты. Җирлек башлыгы Павел Минеев кунакларга төрле мәйданчыкларда агымдагы елда башкарылган эшләрне күрсәтте. Һәр авылда быел җиңүнең 75 еллыгы уңгаеннан һәйкәлләр яңартыла, яңалары төзелә. На одну плиту 3 фотографии. Таким образом у нас с левой стороны будет ветераны, которые вернулись, а с правой стороны будут размещены ветераны, которые погибли, скажем, не вернулись. Утырыш кунаклары балалар мәйданчыклары, оешып килүче ирекле яңгын хезмәте буенча эшләрне карады. Кунаклар игътибарыннан югары Багражда шәхси ярдәмче хуҗалык тотучы Михаил Кондратьев, фермер Григорий Коронов хуҗалыкларда читтә калмады. Аларның берсе мөгезе өретерлек, икенчесе исә атлар асрау белән шөгыльләнә. Икесе дә киләчәккә матур планнар корып, уңышлы гына эшләп килә. Семинарда катнашучылар югары Багражда зиратка илтүче юлга бәядә бирде. Әлеге юл проблемалы булган, авылның игелекле кешеләре булышлыгы белән елга аша чыгу мөмкинлеге булдырылган. Хәзер елның теләсә кайсы фасылында зиратка барып була. Привезли 25 тысяч, отдали вот этой. Кто-то 5 тысяч, и все в основном посторонние, все, которые здесь не проживают. И вот на эти деньги мы Муслюмова на этом КамАЗе по дворице с прицепом полностью гору защебенили. Да, щебенили за свой счет. Пленар утырыш Урта Баграж мәдәният йортында узды. Беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевнең халыкны яратмасагыз, хакимияткә килмәгез дигән сүзе бар. Хезмәтебез халык мәнфәгате сагында тору, хезмәт итү. Авыл җирлегендә яңа объектлар барлыкка килә, борчыган проблемалар хәл ителә икән, халык моны күреп, аннан җирлекне төзекләндерү эшенә кушыла, ди Разиф Кәримов. Утырышта Баграр җирлегендә 2020 елда үзара салым программасы буенча башкарылган эшләр бәян ителде. Җирлекләрнең генераль планнары, ирекле янгыннан саклау хезмәте эшчәнлекләре һәм башка мәсьәләләр каралды. Разиф Кәримов җирлек башлыкларына каралган мәсьәләләр буенча эшне көчәйтергә, яңа ел бәйрәмендә профилактик янгын куркынычсызлыгы чараларын үтәргә чакырды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.